Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина Олгатова койбір темалар турында кыскача. Һава торышы жылыта башлады, бузга чыгу куркынычмы? Чиста һәм уңайлы ишек алды өчен рәхмәт белдерделәр. 39-нчы комплекста яшәүчеләр ишек алды җыештыручысына сюрприз әзерләделәр. Татарстанда Камада bir ират баты бүлә фаҗига. Кама тамагы бистәсе янында була, зыян күрүче елгага кар машинасында чыккан һәм су астына төшеп киткән. Аны коткарып кала алмыйлар. Гадәттән тыш хәлләр министрлыгы хезмәткәрләре кисәтә. Боз кеше гәүдәсе авырлыгын күтәрә алмый. Бүген Гимс Комсомол район администрациясе хезмәткәрләре акваториядә патрульлек иттеләр. Алар балыкчыларны елгага чыгу куркынычы турында кисәттеләр. Здравствуйте, еще раз. Давно не виделись. Язның беренче айының уртасы, әмма кайбер чаллар кышкы балык тоту сезонын ябарга ашыкмый. Алар сулыкка чыга һәм һаман да куркынычсыз икәнлегенә ышаныч белдерә. Бернинди куркыныч та юк ди алар. Аларның сүзләренчә, буз төсенә карарга кирәк. Ул кара төскә кергәч, шул вакытта гына куркыныч була ала. Лед уже хрустальный, кристальный уже, все, он мягкий становится. Вот как черные пятна на льду появятся, лучше уже не заходить. Значит, уже все, лед уже слабый стал. Народ все равно пойдет. Бу Кама елгасы Тәүбә мәчетеннән ерак түгел урын. Бездә кимендә 5 балыкчы. Кайберәүләр кышкы сезонны ябарга планлаштырулары турында әйттеләр. Барыбер балык чиртми ди алар. Смотри, какой лед толстый. Чувствуется опасно. Нет, не опасно. А как считаете, когда все-таки можно закрывать уже сезон зимней рыбалки, ваше мнение? Некоторые уже закрыли. Я, наверное, тоже закрою. Рыбы нет. Гимс хезмәткәрләре кисәтә, бузга чыгу куркыныч, ул нык һәм түзәр кебек тоела гына. Балыкчыларның ышанулары дөрес түгел дип кисәтә белгечләр. Кешеләргә листовкалар таратабыз. Боз өстендә ничек үзләрен тотарга өйрәтәбез. Сорауларга җавап бирәбез. Яз җитә, шуңа күрә боз өстендә уже чыгарга дип, чыкмаска дип әйтәбез. Су бозлы, Гимс хезмәткәрләре әйтүенчә, анда кешенең күпме тора алуы организмга бәйле, ләкин уртача, әгәр 10-15 минут эчендә чыга алмасаң, үләргә мөмкин. Шуңа күрә акваторияны патрульләү көн саен бара. В данный момент регулярно проводим рейды по безопасности нахождения на льду, по выходу на опасный лед. В выходные дни все было покрыто водой, поэтому берегите себя, следите за своими детьми и не допускайте выхода на лед. Патрульлек итү дәвам итәчәк дип хәбәр иттеләр белгечләр. Барысы да сулыкларда гадәттән тыш хәлләр булмасын өчен эшләнә. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Чиста һәм уңайлы ишек алды өчен рәхмәт белдерделәр. 39-нчы комплекста яшәүчеләр ишек алды җыештыручыга хезмәте өчен рәхмәт әйтергә һәм һөнәри бәйрәмнәре торак коммуналь хуҗалык көне белән котларга булган. Бирдә яшәүчеләр бүләк тә әзерләгәннәр. Нинди бу хакта киләсе минутларда сөйләрбез. Бу менә мәшинәдә һәр зарядка була истәм. Физик зарядка итәм бит физкультура ясалар. Миңа да шулай ук гимнастика. Тәнне рәхәтләнеп китә, bunlar языла, самырланды. Ул физкультура укытучысы түгел, әмма 32 ел дәвамында иртәнге зарядканы калдырмый. Әлфинур Галиева 39-нчы комплекста урам себерүчесе булып эшли. Хезмәт гади түгел, штат бер кайчанда тулы булмый. 30 градуста салкыннарда тротуарны кардан чистартырга һәркемнең дә көче җитми. Эшемне яратам. Ничек әйтим, һәрбер нәрсәгә өйрәнергә кирәк бит. Бу подизанны чистарту, территорияны әйбәт чистайтып тоту уже минем эшемдә. Әйтәләр бит, кая җыештырашың, анда тәртип түгел, кая тәртип саклыйлар, шунда гына әйбәт була. Эшләгән елларында аның шактый күп рәхмәт хатлары, грамоталар җыелган һәм җиңүләр яуланган. Әйтик, 2019 елда Әлфинур Галиева шәһәрнең иң яхшы урам себерүчесе исеменә лаек булган. Мэригә дә зур рәхмәт, управляющий компания мәхәлләгә дә рәхмәт. Шулай алар менә управляющий компаниядә шәһәрдә мине санаторийга җибәрделәр. Шулай мен Турциядә ялып кайттым. Җыешларым әйбәт, һәрбер чисталыкны, тәртипне саклыйлар. Бүген 39-нчы микрорайонда яшәүчеләр үзләренең ишек алды җыештыручысы өчен сюрприз әзерләгән. Һөнәри бәйрәм уңаеннан халык Әлфинур Галиевага авыр хезмәте өчен рәхмәт белдерде. Минем бер төштә дә чүп кергәнем юк. Монда подъездларда,
ишек алдында, һәр вакытта чиста, һәр вакытта пөхтә, кешеләр өчен комфортлы, даже скамейкаларга кадәр сөртеп куя, чиста. Менә мусор ниләре бар монда, чиләкләре, мишүп чиләкләре, алар җанында бер качан бер дә юк. Менә без бүген бәйрәм уңайыннан, торак коммуналь хезмәткәрләрнең һөнәри бәйрәмнәре уңайыннан, менә 39-19 йортына килдек, Галиева Альфинурны котларга. Без анарга, алар бит инде безнең ишек алларын тирә-ян, тирә-яктагы мөхитне җыштырып торучылар алар безнең. Без аларга ныклык сәламәтлек телибез. Урам себерүчеләр өчен халыкның рәхмәте зур әһәмияткә ия. Эшне күрү һәм бәяләү алар өчен бик мөһим дип уртаклашты Альфинур Галиева. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Ифтар вакытлары сәхифәсенең иганәчесе флебология медицина үзәге җаваплылыгы шикле җәмгыять. Варикоз, проблемы с венами, сосуды на лице, купероз. Медицинский центр флебологии поможет. Большой штат сосудистых хирургов, проктолог, невролог, специалист по диабетической стопе, ультразвуковая диагностика. Здоровые сосуды – наша забота. Ураза тотучылар игътибарына иртәгә изге Рамазан аеның 18-нче көне сәхәр ашауны төнге 3 сәгать 31 минутка кадәр тәмамларга кирәк. Авыз ачу вакыты 17 сәгать 41 минутка туры килә. Рамазан аенда Коръәнгә хатым кылалар, ягъни тулысынча укып чыгалар. Аллаһ Тәгалә изге китапны укыган кешегә дә, тыңлаучыга да саваплар вәгъдә итә. Ураза вакытында саваплар бермә-бер арттырылып языла. Шуңа күрә әлегә форсатны кулдан ычкындырмый тоткан уразаларыбыз һәм кылган изге гамәлләребез кабуллардан булсын иде. Яршалда Белоруссия киеме сәүдә күргәзмәсе үз ишекләрен ачты. Хатын-кызлар һәм ир-атлар өчен модельләрнең яңа язгы коллекциясе барысында сөендерәчәк. Табигый күннән аяк киемнәре үзәкрәт сәүдә үзәге элекеге балалар дөньясы бинасы адресы буенча урнашкан. Яңа язгы коллекцияның киң ассортименты һәм арзан бәяләр сатып алучыларны гаҗәпләндерәчәк. Табигый күннән эшләнгән сапоги, ботинкалар һәм ярым итекләр югары сыйфатлы булу аркасында сезне берничә сезон сөендерәчәк. По бокам с обеих сторон тут расположены две молнии для удобства при надевании и снятии в момент, если ноги оттекли в процессе ходьбы. Также посередине расположена шнуровка для подгонки под любой подъем ноги. Стелька имеет анатомические упоры по бокам для удержания стопы равновесия, чтобы ножки не болели. Бастырылган йомшак күн, анатомик платформа, уңайлы һәм җиңел аслык бу сыйфатлар аркасында аяк киеме буыннарга авырлык тудырмаячак. Сату күргәзмәдә теләсә кайсы сезонга аяк киеме алырга мөмкин. Ассортимент очень большой. В общем, понравилось. Очень удобная и легкая обувь. Широкая и подъем такой высокий. Это очень удобно. Белоруссия аяк киеме күргәзмәсен Муса Җәлил проспекты 55Б үзәкрәт сәүдә үзәге элекеге балалар дөньясы адресы буенча табарга мөмкин. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз. Отдых на Каме в любое время года, на природе, с полным комфортом. Уютные домики со всеми удобствами. Это глэмпинг, это Ижминводы. Татарстан, Менделеевский район, село Ижовка, санаторий Шифаласу, Ижминводы. Забирай сейчас куртки со скидкой до 50%. Сибиряк, проспект Мира 12А.